перекрывает именно дорогу, то есть пешеходку. Театрга декорация килгән көнне урам яктан җәяүлеләр уза алмый, йөк машиналары кумачаулый, ә башка ишектән гомумән кертеп булмый. Архитекторларга Камал театрының хәзерге бинасын күрсәттеләр, проблемаларга игътибар итәләр. Яңа бинада мондый кыенлыклар килеп чыкмаска тиеш. Архитекторларның сораулары чыннан да күп, чөнки аларга татар театрының традицияләрен өйрәнеп, яңа бина проектын төзүче. Wow House Мәскәү бюросы әгъзалары 8 ел элек Станиславский электротеатрын проектлаган була. Театр очень интересный объект для Бу работы. театр архитектор өчен бик кызыклы эш зонасы, шактый катлаулы, тамаша залын кызыклы итәргә кирәк. Бу безнең өчен иҗат. Безнең төркемдә 3 оешма вәкиле эшли. Командабыз бик яхшы. Команда очень хорошая. Камал театрының яңа бинасы концепциясенә игълан ителгән конкурста 8 команда финалга чыккан иде. Бу Россиянең һәм Австралия, Япония, Кытайның танылган архитекторлары. Камал театры бинасы буенча Лондонның атаклы Заха Хадид оешмасының да үз күзаллавы бар. Алар Бакуда Гейдер Алиев үзәген, Пекинда халыкара аэропорт терминалын, Гарәп әмирлекләрендә Шейх Зәйдә күперен проектлаган танылган белгечләр. Our team is international. We've brought the Безнең командада Илина Сәфәрова да бар. Ул Казан бюросыннан, шулай ук бездә чит ил белгечләре дә бар. Миңа калса, безнең берләшмә театр проекты ясар өчен иң яхшы команда. Архитекторлар алдында зур бурыч тора. Алар бай тарихлы, бөек татар халкының театр сәнгатен бөтен барлыгы белән чагылдырып, яңа технологияләр белән баетырга тиеш. Монда төп максатыбыз алар да безнең кебек бу театрга гашыйк булсыннар иде. Аңласыннар безне. Чөнки аңларга тиешләр нинди дәрәҗәдә татар театрының тормышы мөһим безнең халыкка. Яңа бина Хади Такташ урамында Кабан күле буенда урнашачак. Аңа заман таләпләре куела. Күп функцияле зал, уңайлы репетиция заллары, грим бүлмәләре, техник мөмкинлекләр булырга тиеш. Кич белән генә 3 сәгатькә генә театрга халык килергә тиеш түгел, ә берничә сәгатькә иртәдән үкме, көндез үкме ниндидер без инде беләсез Нәүрүз фестивале форумнары үткәрәбез, лабораториялар һәм ул бер атнада гына кайнарга тиеш түгел, ә ел дәвамында кайнарга тиеш. Аудиториялар дип әйтимме, пространстволар дип әйтимме, менә шундый җайланмалар күбрәк кирәк. Камал театрының яңа бинасы концепциясен финалга чыккан архитекторлар 20 гыйнварда жюрига тапшыра, 3 февральдә җиңүче сайлап алына. Фәйрүзә Мәҗитова, Сирина Сахапова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.